Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада тыл хезмәтчәне Хәмидә Габдрахманова юбилейын билгеләп үтте. Аңа 95 яшь тулды. Юбилярның тормыш юлы җиңелләрдән түгел, Бөек Ватан сугышы аның бала чагын урлый һәм ул яшьли авыр хезмәтне татып үсә. Хәтер һәм кайгы көне 1941 елның 22 июньне илебез тарихында иң кайгылы көннәрнең берсе. Бөек Ватан сугышы башланган көн. Әлмәттә мәңгелек утка чәчәкләр салдылар һәм шәмнәр кабыздылар. Халык сәламәтлеген кайгыртып, Әлмәт районында 15 фельдшер-акушерлык пункты һәм 21 сөт кухнясы ремонтланган, тагын берничә яңа медпункт төзелеш стадиясында. Тыл хезмәтчәне Хәмидә Габдрахманова юбилейын билгеләп үтте. Аңа 95 яшь тулды. Юбилярның тормыш юлы җиңелләрдән түгел, Бөек Ватан сугышы аның бала чагын урлый. Ул 11 яшеннән олылар белән бер рәттән эшли башлый. Үскәч Лениногорскидан Әлмәткә күченә. 4 бала таба, әмма олысын сабый чагында ук югалта. Юбилейда ЮВТ 24 төшерү төркеме дә булып кайтты. Bir kız benim bәгатьтән. Хәмидә Габдрахманова 2 ул һәм 1 кыз тәрбияләп үстергән. Хатын кызның җилкәсенә күп сынаулар төшә. Бала чагын сугыш урлаганнан тыш, аңа кечкенә улын да җирләргә туры килгән. Сначала она работала в колхозе в деревне. Башта ул авылда колхозда эшли, кияүгә чыккач шулай ук колхозда була. Мактамага килгәч тимер юлында хезмәт куя. Аннары Елхов технологик транспорт идарәсенә җыештыручы булып урнаша. Соңнан инде лаеклы ялга чыга. Кайчандыр актив һәм җитез Хәмидә Габдрахманова хәзер күп вакытын утырып үткәрә. Йөрергә кыен, яше дә үзенекен итә. 21 июнь көнне Хәмидә Набиулла кызына 95 яшь тулды. Сезгә сәламәтлек телибез, гомерегез озын һәм бәхетле булсын, якыннарыгыз гел янәшәгездә булсын. Район башкарма комитеты җитәкчесе тыл хезмәтчәненә җиңүнең 80 еллыгы юбилей медален һәм Россия президентыннан хат тапшырды. Хәмидә Габдрахманованы котларга шулай ук социаль яклау идарәсе һәм ветераннар советы вәкилләре килде. Вашему поколению только можно говорить, что ваш трудовой и Сезнең буынның бөтен тормышы батырлык дип әйтергә була. Сез бу илне төзедегез, рәхмәт сезгә. Юбиляр бәйрәмнәрдә генә түгел, һәр даим игътибар үзәгендә. Туганнары араларындагы оныгы, әбиләре турында онытмыйлар. 1941 елның 22 июньне илебез тарихында иң кайгылы көннәрнең берсе. Бөек Ватан сугышы башланган көн. Ул мәңгегә хәтер һәм кайгы көне буларак истә калды. Кан кайгыш сугышта һәлак булганнар истәлегенә мәңгелек утка шәмнәр кабызырга һәм чәчәкләр салырга ветераннар, хакимият хезмәткәрләре, волонтерлар һәм барлык теләүчеләр дә килде. Шәһәр паркына мәңгелек ут янына Әлмәт халкы һәм кунаклары җыелды. Алар монда үз гомерләрен ватан өчен салган кешеләрне искә алдылар. Һәр елдагыча бөтен Россия хәтер шәме акциясына әлмәтлеләр дә кушылды. Лампадалардан волонтерлар йолдыз, хәтерлибез сүзен һәм 1418 санын ясадылар. Бөек Ватан сугышы нәкъ шуның кадәр дәвам иткән. Алина Әхмәтова акциядә беренче тапкыр катнаша. Волонтер билгеләп үткәнчә, бу көн һәркем өчен мөһим. Алинаның бабасы да сугышта катнашкан. Дедушка ему рассказал про то, как подрывались поезда и как они видели трупы людей под обломками поездов. Бабай поездларның шортлавы һәм аларның җимерекләре астында кешеләрнең мәйетләрен күрүләре турында яшьләрен тыя алмыйча сөйли иде. Ул үз балаларына бу сугышның дәһшәтен белергә язмасын дип әйтә иде. Һәлак булучылар истәлегенә шәһәр кунаклары да шәмнәр кабызды. Без Әлмәткә кунакка килдек. Үзебез Оренбург өлкәсеннән. Минем бабам сугышта үлде, икенчесе яраланып кайтты. Барыбыз да хәтерлибез. Акцияга шулай ук хәрби берләшмәләр һәм махсус хәрби операциядә катнашучылар да кушылды. Әлмәт районында бу чара берничә мемориалда үтте. Бигәш урамында һәм Түбән Мактамада да шәмнәр кабынды.
Халак булганнарны иске алырга килүчеләр арасында Фәния Әхәтовна да бар иде. Ул үз гаиләсе тарихы белән уртаклашты. Әнисе сугыш елларында колхозны җитәкләгән, әтисе фронтка киткән. Для меня это святой день. Мой папа тоже был на войне, вернулся. Минем өчен бу изге көн, минем әти дә сугышта булган, кайткан һәм бик иртә үлгән. Ул үзенең атына атланып хезмәт итәргә китә. Әнине коммунист буларак колхозга идарә председателе итеп билгеләделәр. Һәм 4 ел буена аның бер генә кешесе дә ачтан үлмәде. 12 сәгать 15 минутта бөтен Россиядә Бөек Ватан сугышында халак булганнар истәлегенә 1 минут тынлык акциясе узды. Бу вакытта Әлмәттә бөтен җәмәгать транспорты туктап торды. Бөек Ватан сугышы елларында Әлмәт һәм Акташ хәрби комиссариатлары тарафыннан барлыгы 19 меңгә якын кеше армия сафларына алына. 8 мең ярым якташыбыз өенә әйләнеп кайтмый. Әлмәт районы волонтерлары 18 мең квадрат метр маскировка шелтәләрен махсус хәрби операцияга узатканнар. Кәләй станциясындагы штабтан хәрбиләр 1000 балаклава, 2500 шәм һәм 500 төргәк коры душ алдылар. Булар барысы да штабның 2 ел ярым эшләү дәверендә. Кәләй станциясы волонтерлары дус һәм җырлап эшлиләр. Алар инде 2 ел ярым хакимият бинасында урнашкан. Бу вакыт эчендә иреклеләр дистәдән артык маскировка шелтәре үреп җибәргәннәр. Ләкин хатын-кызлар моның белән генә шикләнми. Мы изготавливаем армейский сухой душ. Здесь Без коры душ ясыйбыз, монда сөлге һәм губка, аңа гель өстәлгән. Безнең сугышчыларның һәр вакытта да юыну мөмкинлеге булмый. Хәрби хезмәткәрләр штаб волонтерларынан 5000 душ төргәге алган инде. Сугышчыларның башка гигиена чараларына да ихтыяҗлары туа. Волонтерлар хәрбиләрнең көн күрешен мөмкин кадәр җиңеләйтергә тырышалар. это у нас осушительные мешочки, так сказать. Бу бездә күзге һәм язгы чорда аяк киеме киптерү өчен капчыклар. Хәрбиләр монда аяк киемнәрен салалар һәм киптерәләр. Дивар янында ирекле оешмалар өчен стандарт җыелма тора. Сухари һәм азык-төлек, камуфляж тукымалы бобиналар. Соңгысы хәрбиләргә яшеренергә ярдәм итә. Новая у нас сетка такая дышащая. Бу бездә шундый сулый торган шелтәр, сугышчы тирләми, уңайлы. Аның өске аскы өлеше һәм башлыгы бар. Төп өлешләр баш һәм җилкәләр яшеренгән. Хәзер штабта даими рәвештә 17 волонтер эшли. Һәр хатын-кызның үз сәбәпләре бар. Клара Захарова алар рәтенә улын махсус хәрби операцияга узатканнан соң кушыла. Он пришел 24 июля и до 100 часа ушел. Ул 26 июльдә китә, 30 ноябрьдә миномет уты астына эләгә. Нәтиҗәдә ир-ат 2 аягын югалткан. Волонтерлар хәзердә хәрби хәрәкәтләр зонасында булганнар өчен хезмәт күрсәтәләр. Кәләй станциясе, Югары Акташ, Бишмунча, Кама Исмагыйль һәм Борискина авыл җирлекләрендә волонтерлар актив эшлиләр. Әлмәт районында 15 фельдшер-акушерлык пункты һәм 21 сөт кухнясы ремонтланган. Тагын берничә яңа медпункт төзелеш стадиясында. Булар барысы да дәвамлы һәм актив тормыш милли проектының Татарстан Республикасы сәламәтлек саклауның беренче звеносын модернизацияләү программасы буенча гамәлгә ашырыла. Югары Мактама ФАП мөдире Резида Галипова яңартканнан соң медпунктны күрсәтте. Барлык эшләр дәвамлы һәм актив тормыш илкүләм проекты буенча башкарылды. Хәзер хезмәткәрләргә авыл халкына беренче медицина ярдәме күрсәтү күпкә уңайлырак. Проводим электрокардиограммы. Электрокардиограммалар, анкеталаштыру, диспансерлаштыру өчен кирәк булган бөтен чараларны үткәрәбез. Бу бик уңайлы, бер каяда барырга кирәкми, һәм без үзебез лабораторияга алып барабыз. Үзәк район хастаханәсендә менә шушы анализлар һәм кардиограмма компьютер аша укыла. Мөдир биредә ярты гасырга якын эшли. 46 ел элек медпунктка бүлү буенча эләккәндә, монда барысы да башкача була.
До этого медпункта еще у нас был такой щитовой, очень такой. Моңа кадәр безнең медпунктның бинасы бик тузган иде. Анда газ белән җылыту юк иде. Мич белән җылыту гына, телефон да булмады. Без шундый шартларда эшләдек. Әлмәт районының икенче башында Ерсубайкино авылындагы ФАПта кайчандыр ташландык хәлдә була. Ә хәзер матур һәм каралган бина. Анна Марсимьянова 27 ел элек эшләргә килгән медпунктның фотосурәтен тапкан. Хәзер бу бина башкача күренә, заманча җиһазландырылган. Обслуживаем детское и взрослое население села Ерсубайкино. Ерсубайкино авылының 313 кешесенә, балаларга һәм олыларга хезмәт күрсәтәбез. Алар анда диспансерлаштыру узалар, прививкалар ясаталар, шулай ук 18 яшькә кадәрге балаларны күзәтәбез. 9 еллык мәктәпкә дә хезмәт күрсәтәбез. Быел яңарту программасына 15 фельдшер-акушерлык пункты кірді. Биналарда идәннәр алыштырылды, ішкі бизәү эшләре башкарылды. Электр, су үткәргеч, канализация һәм җылыту участоклары торгызылды. Кузайкинода ФАПны капиталь ремонтлау эшләре дәвам итә. Моннан тыш 21 авыл җирлегендә сөт кухнялары биналарын ремонтлаганнар. Ремонт эшләреннән тыш Урсалы микрорайонда гомуми практика табибы һәм балалар табибы офис Әйске Суркина авылында яңа ФАП төзелеше бара. 2025 елның сентябрьнән башлап Татарстан мәктәпләрендә безнең төбәк тарихы буенча дәресләр барлыкка киләчәк. Республика илдә туган якны өйрәнү буенча үз укыту методик материалларын булдыруга алынучы беренче төбәкләр рәтенә керде. Яңа предмет җәмгыять белеме буенча сәгатьләр санын кыскарту хисабына барлыкка килә. Дәреслекләр әзерләү өчен 4 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Моннан тыш Әлмәт мәктәпләре беренче ярдәм күрсәтү өчен тренажер манекеннар алачак. Тормыш эшчәнлеге куркынычсызлыгы нигезләрен өйрәнү сыйныфлары яңартыла. Хәзер аларда корал муляжлары, болгаркалар, кул фрезерлары, электролобзиклар, ачкычлар һәм шөрек боргыч комплектлары барлыкка киләчәк. Өстәвенә бүлмәләрдә тегү машиналары һәм суыткычлар куела. Бу балаларга төрле күнекмәләр алырга һәм киләчәк эшкә әзерләнергә ярдәм итәчәк. Кул эшләре, биюләр, саф һавада уеннар һәм тәмле төшке аш. 10-нчы лицейның мәктәп яны лагерында көн сәгатьләр буенча язылган. Бирдә 90 бала ял итә. Алар барысы да 3 отряд буенча бүленгән. Актив ялдан тыш балалар һәм педагоглар илебез өчен мөһим булган көннәрне дә онытмыйлар. Вырежем подготовленные для вас шаблоны. Сердце с ладонями. Хәтер һәм кайгы көненә багышланган кул эшләнмәсе башлангыч сыйныф укучыларында кыенлыклар тудырмый. Бу иҗат эшен 10-нчы лицейның мәктәп яны лагерында тәрбияләнүчеләр бик тырышып ясадылар. Развивается. Кул моторикасын үстерүдә ярдәм итә һәм кызыклы. Кемнеңдер хәтта аппликацияләрдә ясауга талантлары бар. Кәрим Кашапов үз куллары белән эшләргә яратучыларның берсе. Малай 4-нче сыйныфта укый, әмма мәктәп яны лагерына беренче тапкыр эләккән. Иртә торуга карамастан бу өйдә ял итүгә караганда кызыграк дип саный ул. Мы ходим в разные развлечения, проводим конкурсы. Без төрле чараларга йөрибез, бәйгеләр үткәрәбез, кинога, шугалакка, бассейнга йөрибез. Класста да һәм урамда да уйныйбыз. Моннан тыш балалар бию дә өйрәнәләр. Ял итүчеләрнең төп ярдәмчеләре шулай ук лицейда, югары сыйныфларда укучы вожатыйлар. Я в первом отряде, и у нас дети и 1 класса, и 4 класса. Мин беренче отрядта эшлим. Бездә беренче сыйныф укучылары да, 4-нче сыйныф укучылары да бар. Алар бик яхшы тату аралашалар. Беренче сыйныфларга 4-нче сыйныф укучылары белән кызык, 4-нче сыйныф укучылары ярдәм итә һәм кызыксындыра. Аларга чыннан да бергә уңайлы. Мәктәп яны лагере июнь ахырына кадәр эшләячәк. Бу җәйгә педагоглар башка смена җыймый. Лагердә барлыгы 90 бала ял итә. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.